Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Татар авылларын киләчәктә ниләр көтә? Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре Татарстанга җыелды. Көлегез, файдасы күп белегез. Татар язучылары Шаяннар топкырлар мәҗлесен яңартты. Яз чистарыну яшелләндерү чоры. Бүген республикада санитар-экологик 2 айлык башлана. Бүгеннән 1 апрельдән Казан мәктәпләрендә 5-11 сыйныф укучылары өчен төшке аш бәясе кыйммәтләнә. Бәяләр 3-4 сумга арта. Хәзер ирекле меню 73, комплекслы меню 48 сум тора. Шул ук вакытта иртәнге аш шулпа бәяләре үзгәрми. Башлангыч сыйныфларда, шулай 5-11 сыйныфларда ташламалардан файдаланучы укучылар өчен кайнар ризык бәяләре үзгәрешсез кала. Казан мэриясендә башкала мәктәпләрендәге төшке аш бәяләре кыйммәтләнгәннән соң да Мәскәү, Петербург, Ульяновск, Түбән Новгород һәм Уфа шәһәрләренә караганда арзанрак дип билгеләп үтелде. Бүгеннән 1 апрельдә Татарстанда санитар-экологик 2 айлык һәм Эко-яз 2021 акциясе башланды. Кыш буена тупланган чүп-чардан территорияларны чистарту күчәйтелгән режимда үткәрелә. Быелгы сезон яңалыгы булып иң яхшы эко-ишегалды номинациясе тора. Ел саен үткәрелә торган Эко-яз конкурсы 2 этапта. Район этабы 1 апрельдән 14 майга, ә республика этабы 15 майдан 31 майга кадәр уза. Республика экологик акция нәтиҗәләре буенча барысыннан да актив катнашкан балалар бакчасы, мәктәп, гаилә, предприятие, муниципаль берәмлек һәм 1 тапкыр ишегалды билгеләнә. Былтыр язгы өмәләрдә катнашучылар саны 156 мең тирәсе булган. Ул вакытта санитар-эпидемиологик вазгыять сәбәпле кешеләргә күпләп җыелу тыелган иде. Быел исә республика халкы активрак булыр дип көтелә. Быелга Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатларның исемлеге билгеле булды. Барлыгы премияга 9 кеше дәгъва кыла. Казанның Габдулла Тукай музеенда алар белән очрашу узды. Тулырак алдагы язмады. Ел сайын Татарстан Республикасы президенты карары белән иң күренекле җәмәгатьчелек ягыннан танылган ил һәм милли мәдәниятне үстерүгә күренекле өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә торган Тукай премиясе кандидатлары белән очрашу матур бер гадәткә әйләнеп бара. Халкыбызга дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Тукай премиясына быелгы кандидатлар 9. Алар Факил Сафин, Ләбиб Лерон, Марат Амирханов, Мансур Гыляжев, театр сәнгатенә керткән хезмәтләре белән Дания Нуруллина, Туган якмыңнары картиналар өчен Мадияр Хаҗиев, архитектура мәдәниятенә керткән эшләре белән Фирдәүс Ханов, Григорий Эйдинов, Рушан Шәмсетдинов тәкъдим ителгән. Билгеләмдә Мустафаның милләт анасы Тукайның дөньяга килгән бик шәхес. Һәм бик катлаулы шәхес, бик каршылыклы шәхес. Ни өчен? Мин изге чишмә проектын ясап, бөтен дөнья халыкара конкурста катнашып алган идем бронза медале. Шуннан китте башка эшләрнең артуына һәм өстәлүенә. Чөнки милли эш бер вакытта да тукталмый, ул һәр вакытта халыкка аеры торган әйбер. Һәм үзебезнең халык аны күргәч, бераз үзендә искә төшерә, бераз гурурлана башлый. Аны ихластан язырга кирәк. Кеше ихластан яза, күңеле белән җанында булган хисләрен әйтеп, фикерләрен әйтеп. Тамашачылар аларга үзләрен кызыксындырган сорауларны бирә, әдәби әсәрләрен тыңлый, картиналарын да карый алды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Камал театрының күренекле артисты Ринат Тәҗетдинов ковидка каршы 2нче прививканы ясатты. Ул 1нче прививканы ясатырга 3 атна элек хатыны белән бергә килгән иде, 2нче прививканы да бергәләп ясаттылар. Икесенең дә тән температурасы тиешенчә, сәламәтлекләреннән зарланмыйлар, димәк, кабат прививка ясатырга ярый. Халык артисты үз мисалында ковидка каршы прививка ясатырга кирәк дип саный. Театрда эшләгәч, без ил халык белән шашабыз.
гел спектакльләр уйныйбыз әйбәт. Чтобы не үзебезнең дусларыбызны, артистларыбызны теге нитмәс өчен, авыруга сабыштырмас өчен бу вакцинаны эшләргә кирәк. Авырмас өчен һәм иптәшләрне, дусларны юктырмас өчен мин бу вакцинироваться итегез дип үзебезнең халыкка әйтәм. Бүген 1 апрель көлке һәм шаярту көне. Инде Совет чорыннан килгән күркәм традицияны яңартып, язучыларның Тукай клубында шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе оештырылды. Каләм осталары кемнәрдән һәм ни өчен көлә? Хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова күреп кайтты. Нигә тәйдә киләсеңме син юкмы? Җыйдыңмы? Я! Әлегә беркем дә күрмәй. Җыелмыйлар булмый. Язучылар берлеге шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесендә җыелдылар. Иҗади кичәнең төп максаты шаяртырга, җырларга, күңел ачырга, татар мөхите белән тагын да якынрак танышырга. 80 елларда безнең Шытыйм дигән әйбер бар иде. Ул шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе. Аны безнең Рабит Батулла оештырдырга. Ул бик популяр иде. Без инде шушы чараны ничектер менә яңартырга булдык, үзебезчә күтәрергә булдык. Һәм бүгенге көндә безнең менә бу кичәдә үзебезнең танылган язучыларыбыз, әзерлек кенә инде сатирага якын язучыларыбыз, әзерлек сатира сөйли белә торган, юмор сөйли белә торган кешеләр бүген чыгыш ясаячак. Әлеге кичәнең алып баручылары Азат Зарипов һәм Илназ Миниханов аеруча тамашачының игътибарын җәлеп итте. Танылган шагыйрьләр, иҗат сөючеләр сәхнәдә чыгыш ясап күпләрне таң калдырды. 1 апрель инде ул елмаймаган кешеләрне дә елмайта торган. Бала вакыттан инде без әбиләрне, кемнәрнедер бабайларны алдаштырып шулай гомер буе шул 1 апрельне башка бәйрәмнәрнең ничектер төсе булса да 1 апрельнең төсе бер кашан да уңмый. Шаяннар тапкырлар мәҗлесе. Ләкин аны бит кайбер матбугатта язалар һәм телевидениедә ШТК дип сөйлиләр. Ягъни шаяннар тапкырлар клубы. Ул ШТК дигән сүз тел төртелеп калганда. Шатам бирү. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Башка хәбәрләргә күчәбез. Пенсия фондының Буа шәһәрендәге идарәсе зурая. 1 апрельдән хезмәткәрләр элеккеге кебек 3 районга гына түгел, республиканың 6 районына хезмәт күрсәтәчәк. Шуңа бәйле рәвештә хәзер пенсия фондында берничә төрле структур үзгәрешләр бара. Нинди? Хәбәрчебез кызыксынды. Кабинетлар буш, офис җиһазлары да күп түгел. Тиздән биредә Буа районы халкына пенсия билгеләячәк яңа бүлек урнашачак. 1 апреля у нас будет структурное изменение. 1 апрельдән бездә структур үзгәрешләр башлана. Хәзер моңа әзерлек эшләре бара. Халыкка пенсия түләү өчен махсус 2 кабинетны бушаттык. Биредә эшләүче хезмәткәрләр башка кабинетларга күченде. Әгәр моңа кадәр без республиканың 3 районына гына пенсия бирсәк, хәзер 6 районга хезмәт күрсәтәбез. 1 апрельдән пенсия билгеләү өлкәсендә хезмәт күрсәтү күләме территориаль пенсия фонды өчен икеләтә артачак. Пенсия фондында бу чаралар хезмәтләрне цифрлаштыруга таба тагын бер адым дип саныйлар. Өстәвенә халыкка вакыт узу белән яңаша мөрәҗәгать итү системасына ияләшергә туры киләчәк дип саный белгечләр. Сейчас уже нет необходимости в управлении пенсионного фонда прийти. Бүгенге көндә ниндидә булса сорауга ачыклык кертү өчен пенсия фондына килү мәҗбүри түгел. Дәүләт хезмәтләре порталы, пенсия фонды порталы аша теләсә нинди мөрәҗәгать буенча гариза биреп була. Кайбер кешеләргә оешмага килеп, чиратта торып, башкалар белән аралашуда ошыйдыр килешәм. Ләкин без хәзер цифрлы икътисад заманында яшибез. Көн саен алга барабыз. Мондый форматта аралашулар кими бара. Белгечләр үзгәрешләр өчен борчылырга җирлек юк дип ышандыра. Чөнки бу пенсия фонды идарәсенең тормышка ашырган уңышлы проектларның берсе генә түгел. Сүз уңаеннан агымдагы елның гыйнвар аенда районда пенсия фонды идарәсе оешуга 20 ел тулды. Хәзер структураның буада үз йөзе, үз билгесе бар. Моннан тыш оешманың Татарстан Республикасыннан читтә дә абруе бар. Алсу Сәмигуллина, Хакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Актанышның Батыр спорт комплексында муниципаль район башлыгы призына татарча көрәш ярышлары тәмамланды. Җиңүчеләр Татарстанның беренче президенты якташлары Минтимер Шәймиев кубогына республика күләмендәге турнирда катнашу хокукын яулады. Ярышта 22 мәктәптән 89 яшь көрәшче бил алышты. Батырлар 16 үлчәү категориясендә ачыкланды. Призлы урыннарны алучыларга район башлыгы Энгел Фәттахов мактау кәгазьләре, медальләр, акчалата бүләкләр тапшырды. Иң мөһим ярышларның
Мәктәп командалары арасында да нәтиҗәләр ясалды. Гомуми белем бирү мәктәпләре арасында Актанышның 1нче мәктәбе 1нче, Пущи мәктәбе 2нче, Актаныш технологик техникумы 3нче урыннарда. Төп мәктәпләр арасында татар ямалысы көрәшчеләренә тиңнәр табылмады. 7 көрәшчебез катнашты. Шул 7 көрәшченең 5-се финалга чыктылар һәм 5-се призлы урынга лаек булдылар. Без шын күңелдән горурланабыз инде үзебезнең егетләребез белән. 29 гына бал укучылы шушы кичкенә генә мәктәптән шушы кадәр уңышлар булгач инде безгә тагын да алга таба тырышып эшләргә алар безгә көч биреп торалар. Яңа әлем Багады мәктәбе командаларында призлы урыннарга чыкты. Үз үлчәмнәрендә җиңеп чыккан батырлар апрель ахырында республиканың 1нче президенты Минтимер Шәймиев кубогы ярышларында катнашу хукукына ия булды. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге. Башкалабыз Казанда 9-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены башланып китте. Шушы минутларда Россия Федерациясының 39 регионыннан, шулай ук Татарстаннан җыелган кече бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре Тукай районына сәфәргә китте. Ә киң масштаблы чараның 1нче көнен ничек узуы турында хәбәрчеләребезнең махсус репортажында. Гыйлем алу, белемле булу халкыбыз өчен хас сыйфатлар. Шуңа да күрәсең 9-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын Татарстанның Фәннәр академиясендә ачып җибәрү гайри табигый хәл итеп кабул ителмәде. Киресенчә, Россиянең ерак авылларыннан килгән эшмәкәрләргә дәрәҗәле мәгърифәт учагын күреп китү форсаты чыкты. Чит төбәктә яшәгән татарлар өчен Казан ул кыйбла, терәк. Безне җыеп, безне берләштереп, безне үзебезнең татар икәнне тагында әйттереп, үзебезне татар икәнебезне исбатлап, без инде менә шуны җыелабыз үзебезнең мәркәзебезгә һәм шушыннан без шундый уңай тәэсирләр алып кайтып китәбез. Үземнең белгертер идем Татарстанның президентына рәхмәтебезне, барыбызның безнең делегациялан Миниханов Рөстәм Нургали улына. Ул каждый ел чакыра, без монда танышабыз, киңәшәбез, фикерләр алышабыз, ничек эшлибез, сүзләр инде барлыкка килә, ул бик менә файдалы эшли. Эшен гөрләп барсын өчен бер йодрык булып эшләрлек кешеләр кирәк ди. Шулай ук Нижгар өлкәсеннән килгән Шамил Айсин. Аның хуҗалыгында 45 кеше эшли. Колхоз эшләрендә, торгы эшләрендә килограммнар бар, агачлар ярабыз инде, урманнарда 20 гектар урманнарыбыз үзебезнеке. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең татарлыгын саклау эшендә без татар авыллары эшмәкәрләре хәрәкәтенә таянабыз. Бу эштә аның әһәмияте бик зур дип белдерде Васил Шейхразиев җыенда катнашучыларны сәламләү чыгышында. Елдан ел технологиялар ягыннан зур мөмкинлекләр арта, яңа мөмкинлекләр туры килә. Ләкин алар һәр вакытта финанс белән бәйле. Менә бүгенге көндә безнең эшмәкәрләр үзләренең табышлары нигезендә сатып ала алалармы? Банклар аларга кредит бирәләрме? Өлкәләр ягыннан андый мөмкинлекләр, ярдәмнәр бармы? Менә без күбесенчә аларны җыеп, бер-берсе белән менә шушы аңлатып, булган өлкәләр, банклар һәм шушы эшмәкәрләр арасында яңа үрнәкләр табып, бер-берсенә күчертергә телибез. Төмән өлкәсенең Вагай районыннан да җыенда 2 делегат катнаша. Менә үземнең хозяйствомда хайваннар 10 сыер, 8 сот, сорыклар, кослар озрайым. Бөтенесенә булай өлгереп барып утырабыз. Иптәшем минем эшләйте өйдә, мен титтә өйдә утырмайым. Аусак авылыннан килгән Илшатның кәсебе балыкчылык. Кыш көне үзләрен ел буе ашатырлык балык тоталар да, шуны сатып көн күрәләр. Авылларыбызда без 4 авылдан торабыз. 1,5 мең кеше. 1,5 мең кешедән торады. Балык белән яшәйбез в основном. Ел белән ел тиң түгел, быел артык юк. Мактангалык түгел. Биллек 100 тонна алып бер бригада ставайт проткайды. Хәзер андай балык юк. Габделнур Мәмнәпов Теләче районының Олымиша авылынан килгән. Агростартап программасы нигезендә дәүләттән 3 миллион сумлык ярдәм алып, умартачылык белән шөгыльләнә башлаган. Үзебезнең районда район җитәкчебез Нәҗип Нәкыш ярдәме җитәкчелегендә кортчылык буенча җыелыш үтте. Анда инде пестицидлар сибү, агулар сибү буенча без сөйләштек. Һәр вакыт менә җитәкчеләр белән хәбәрдә булып, авыл хуҗалыгына җитәкчеләре белән хәбәрдә булып эшләргә дигән фикергә килдек.
Әлеге чарада қонақ булара катнашкан Фатих Сибагатуллин эшмәкәрлек Россиядә 90-нчы еллардан соң башланды. Аның тарихын язуда без дә катнаштык дип искәртте. 91 елда булды. Менә шулай башланып китте ел башыннан инде. Шушы вакытларда дип әйтергә кирәк. Шушы фермерство аны теге идән барып өйрәндек әле яңадан. Ул өйрәнү безгә бармады. Нижний Новгородтан, Түбән Новгородтан. Ул вакытта Немцов ие. Анда зур акча биреп китерделәр Америка фермерларын. Менә безне өйрәтергә дип инде. Без инде үзебездә шушылай итеп оештырып җибәрдек тә, шуннан заншот китте инде авылда. Әйтегенде фермерлар инде беренче чиратта теге җир белән, терлек белән эшләсәләр, аны гомумән эшмәкәрлек дигән әйбер. 90-нчы еллардан соң башлап җибәргән эзлекле эшчәнлекнең нәтиҗәләре бар. Бу хакта рәсми ачылыш тамамлангач башланган дискуссион мәйданчыкларда еш ассызыкланды. Безнең бик күп мактанып сөйләрлек фермерларыбыз бар, ләкин авыл хуҗалыгы азык-төлек продукциясын җитештерү белән берлектән аны бит әле сәүдә шәртләренә хәтлек сатырга да кирәк. Авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү технологияләренә багышланган фикер алышу мәйданчыгында Ришат Хәбиб Татарстанда уңышлы эшләүче крестьян фермер хуҗалыклары эшчәнлеге белән дә таныштырды. Россия күләм азык-төлек конкурсында беренче урын алган Ирек Хамадишин да чыгыш ясады. Катчылык, ягъни инкубаторда бәбкәләр чыгару, үстерү, азык эшкәртү һәм сатуга чыгару. Авыл хуҗалыгы җирлекләрендә кооперация оештыру өчен белгечләр әзерләү мәсьәләләре дискуссион мәйданчыгы Казан кооператив институтында узды. Катнашучылар яшьләрне авылга кайтаручы факторлар, агросәнәгать комплекслары өчен кадрлар әзерләү һәм башка шушы юнәлештәге мәсьәләләр хакында фикер алышты. Сезгә дә рәхмәт әйтәсем килә. Сез биргән сорауларга буйсынып, шушы сорауларга карап, без үзебезнең яңа уку елына яңа программалар әзерлибез. Шулай ук җыен мәйданчыклары кысаларында авыл җирлегендә сыйфатлы азык-төлек җитештерү, Россиядәге татар авылларын үстерүгә багышланган фикер алышулар да булды. Әкиш белән эшмәкәрләр Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә җыелды. Татарлар газетасы 10 еллык юбилеен җыенда катнашучылар белән бергә бәйрәм итте. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов шушы газетаның беренче саны чыккан вакытта сез татар халкын берләштерергә тиеш, аралаштырырга тиеш, халкыбызның бай тарихын, милли байлыгын, мирасын күрсәтергә тиеш дигән иде. Без, Аллага шөкер, шул кыйбладан тайып булмыйча 10 ел эчендә иҗат иттек. Фидакарь эшчәнлекләре өчен газета хезмәткәрләренә Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары да тапшырылды. Мөршидә Җихан, Айзилә Батырханова, Алия Галиуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Гражданнар 30 апрельга кадәр 2020 елгы кремнәре турындагы декларацияны тутырып, салым органнарына тапшырып бетерергә тиеш. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфиры шулай ук җиргә, башка төр күчемсез милеккә салымнарны түләүдәге яңа кануннарга багышланды. 5-нче санлы районара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин радио тыңлаучыларның кызыксындырган сорауларына җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Мөнир Амирович. Кайбер категория кешеләрне, бигрәк тә пенсионерларны салым бурычларына сылтап, социаль түләүләрнең вакытында бирелмәү борчый. 2021 елның 1 январыннан Татарстан Республикасы норматив актларына үзгәрешләр кертү сәбәпле социаль яклау оешмалары субсидияләр түләгән вакытта төп шарт булып тора әлеге субсидия алучы физик затларның салым өлкәсендә бурычлары булмавы. Алар социаль яклау оешмалары бездән салым органнарына электрон рәвештә алалар хәбәр. Кемнең нинди бурычы бар турында, бурычы булган очракта субсидия бирү вакытлыча туктатылып торыла. Һәм инде салым түләүче үзенең бурычын барлап түләгәннән соң әлеге субсидия түләүләр яңадан кире кайтарыла. Монда салым түләүче инде үзенең бурычын карап торырга тиеш. Бурычы булган очракта тиз арада гына әлеге түләү квитанцияларын алып түләргә һәм инде социаль яклау оешмалары яңадан безгә менә бу хәбәр җибәреп алганнан соң, аларның бурычлары биткәннән соң, аларга әлеге субсидияләрне кире кайтарачаклар шул вакытта үткән айлар эчендә. Бурычларны карап түләү өчен иң җайлысы булып физик затларның шәхси кабинеты дип аталган электрон сервис хезмәте бар. Әлеге сервис хезмәт аша күрергә була үзеңнең
бүгінгі көндә нинди бурычың бар икәнен, булган очракта онлайн рәвешендә генә түләү мөмкинлеге каралган, бик җайлы, уңайлы. Түләгәннән соң бары тик көтәсе генә кала. Менә алдагы айлар өчен һәм агымдагы ай өчен субсидияләр тулы күләмдә физик затларга биреләчәк. Шәхси кабинеттан файдаланмаучылар сораулары туса кая мөрәҗәгать итә ала? Шәхси кабинет ачу мөмкинлеге булмаган очракта килергә мөмкин салым инспекциясенә үзенең бурычын белергә. Шулай ук безнең инде дәүләт хезмәт порталлары бар, аннан карарга була. Безнең менә информатлар дигән терминаллар бар, алар аша күрергә була һәм безнең күп функцияле үзәкләргә мөрәҗәгать итәргә була үзенең бурычын карау өчен. Алар шулай ук һәрбер салым түләүчегә бурычы булган очракта түләү квитанцияләре бирәчәкләр. Пенсионерлар җир салымындагы яңалыклар белән дә кызыксына. Безнең пенсионерлар җир салымына килгәндә, алар 2017 елга хәтле җир салымын гомуми нигездә түләп килделәр. 2017 елдан башлап җир салымын алар 6 соты җир салым җирдән салым исәпләүдән азат ителеп килә башладылар. Һәм бүгенге көндә, әгәр дә физик зат исемендә бердән-бер җир икән, һәм аның күләме 6 сотыдан артмый икән, ул вакытта пенсионер җир салымын түләми. Әгәр дә аның исемендә берничә җир ишәрлеге теркәлгән икән, ул бары тик бер генә җир салымыннан азат ителә, 6 соты хәтле булган җирдән азат ителә, калганнарына гомуми нигездә салым түлисе була. 30 апрельгә кадәр кайсы категория гражданнар салым декларациясын тутырып тапшырып бетергә тиеш? Булар иң беренче чиратта гомуми системада эшләүче индивидуаль эшмәкәрләр, шәхси нотариуслар, шәхси кабинет ачкан адвокатлар һәм башка төрле шәхси практика белән шөгыльләнүче физик затлар әлеге декларациясын тутырып тапшыралар. Милекләрен бу күчемле һәм күчемсез милек булырга мөмкин төрле милекләрен аренда биреп табыш алган физик затлар декларациясын тутырып тапшыралар. Һәм милек мөлкәтләрен саткан физик затлар шулай ук әлеге декларациясын тутырып тапшыралар. Чит илләрдән табыш алучылар безнең декларация тутырырга мәҗбүри. Кара һәм төсле металл ватыкларын сатучылар, ел дәвамында сатучылар, лотерея уеннарында менә отыш алучылар һәм башка кумарлы уеннарда отыш алучылар әлеге шулай ук декларация эшен дефолт формасында декларацияны тутырып тапшырырга тиешләр. Декларация тутырылып тапшырыла физик затның үзе яшәгән җирдәге салым инспекциясенә. Салым түләүдә сораулар килеп туса, кая мөрәҗәгать итәргә кирәк? Сораулар туган очракта безнең иң җайлысы федераль салым хезмәтенең сайтында тулы һәм аңлаешлы хәбәр урнашкан. Аның адресы налог.gov.ru дигән сайттан кирип карарга була. Анда барлык кемнәр декларация бирергә тиеш, ничек бирү мөмкинлекләре бар һәм сорауларга җаваплар аннан тулаем алырга була. Шулай ук, әгәр дә инде истәмә сораулар туа икән, ул вакытта федераль салым хезмәтенең контакт үзәге телефоны аша сорауларга җавап алырга була. Аның телефоны бик җайлы һәм уңайлы. Ул безнең түләүсез телефон. Номерлары аның 8-222-222-2. Әлеге телефонга шалтыратып, үзегезне кызыксындырган салым өлкәсенә булган барлык сорауларга да җавап алырга була. Кирәк очракта сез сораган теләсә кайсы салым инспекция белән тоташтыру мөмкинлеге каралган, һәм инде сез аерым инспекция белән үзегезнең булган мөнәсәбәтләргә, сорауларыгызга җавап ала аласыз әлеге телефон аша. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Шулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.